Халыкара балалар китабы көне җиткәндә, укучыларның каникуллары вакытында Мөслим балалар китапханәсендә традиция буенча балалар китабы атналыгы үткәрелә. Һәр көнне нинди дә булса кызыклы чара әзерлиләр китапханәчеләр. Без килгәндә дә Мөслим лицейның 6 сыйныф укучылары белән интеллектуаль уен оештырганнар иде. Бүгенге көндә китапханәбез бик күп кенә һәм бик еш, бик тыгыз элемтәдә менә мәктәпләр белән, районның балалар бакчалары белән эшли. Шуның нәтиҗәсе булып балалар, укучылар саны арта бара көннән-көн. Балалар инде бик еш йөри, китаплар белән кызыксыналар. Үзебездә мәктәпләргә, балалар бакчаларына төрле чаралар белән барабыз. Китапханәчеләр мәктәпләргә, балалар бакчаларына үзләре бара, күчмә китап күргәзмәләре белән чыгалар, фотозоналар ясыйлар. 3 төрле түгәрәк эшләтеп җибәргәннәр. Чиста һәм якты бинада нинди генә заманча җиһазлар юк. Мондый китапханәдә китап укып, газета-журналлар белән танышып, рәхәтләнеп ял итәргә дә була. Мен китапханәгә йөрергә яратам. Мен рус китапларын укырга яратам. Миңа романнар, приключениялар бик ошый. Китап укырга ул сүз байлыгын арттыра. Монда гел киләсенә килеп тора. Мин фантастика романнарны, повестларны бик яратам. Иң яраткан авторларым Джоан Роулинг һәм Эми Уилсон. Китап яраткан баланың хәтере дә, грамоталыгы да яхшы, сүзлек запасы бай, теле камил, сөйләме төзек, иҗатка сәләте һәм тормышны яратуы, тәрбиясе көчле була. Китапка мәхәббәт гаиләдән дә килә. Баласын җитәкләп китапханәгә алып килгән әти-әниләрне дә күрәсе килә. Заманча китапханәгә балалар китап укырга гына түгел, ялларын күңелле һәм файдалы итеп үткәрергә, дуслары белән аралашырга да килә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.